Анда бер хатын килгән, абыстайга йомышым бар ди. Алла, җиләгемне чыгардым. Нинди хатын, йомышы ни икән? А, матур гына бер хатын, абыстайга сөйлисе сүзем бар ди. Ай Аллам, бар, боер, керсен. Яхшы, хәзер әйтәм. Абыстай, хәзер әйтәм. Эй Аллам, моның да матурларга күзе төшкән. Матур гына хатын дигән була. Ай Алла! Менә керегез. Әйе. Менә ул, менә абыстай. Исәнмесез, эй, исәнмесез. Исәнсез, исәнмесез. Әйдәгез узыгыз, рәхим итегез түргә. Аллаһу акбар. Абыстай, мин сезгә бер йомыш белән килгән. Менә йомышыгызны шунда өстәл артында әйтегез. Ай, шушында, әйе. Йомышымны шушында сөйләрмен. Аллаһу акбар. Әйе, мин сезгә бер йомыш белән килгән. Ярар, йомышыгызны шунда әйтегез. Мин сине каядыр күргән кешегә ошатам, әмма ләкин танып бетерә алмыйм. Танымассыздадыр шул. Минем ирем Шакир исемле кеше Садык байның конторында хезмәт итә. Мин бик белеп бетермим кешеләрне. Ә исемең ничек? Үз исемем Нәгыймә, әтиемнең исеме Мифтахетдин, әниемнеке. Йомышың нәрсәдә дим? Йомыш дип абыстай, йомыш та түгел инде. Ничек дип әйтим соң? Хәбәр дә, киңәш дип тә әйтергә ярый. Хәбәр? Нинди хәбәр икән ул? Өйдә кеше юкмы? Юк, берәү дә юк. Хаҗи әфәнде була күрмәсен! Ә, юк дидем бит, өйдә берәү дә юк дидем. Ник юк дидегез? Сүз әллә аның турында барамы? Әйе, бәлки инде үзегез дә ишеткән булгансыздыр. Ни, ул бит теге, ни? Нәрсә? Өйләнмәкче булып йөри. Нишләмәкче булып йөри? Өйләнеп йөри, йөри, өйләнмәкче булып йөри, йөри. Өйләнеп, өйләнмәкче булып. Ай, бәдбәхет, йөзе кара. Алла каргаган нәрсә. Кемгә? Кем дигәнне алмакчы була? Миңа. Ай, миңа түгел инде. Миңа үзенә тиешле мөгаллимәне. Узган ел шушы мәхәлләдә балалар укыткан иде. Менә шуны алмакчы була. Үткән ел, үткән ел Шәмси Җиһан карчыкны кыз укыткан иде. Менә шул Шәмси Җиһан безнең әнкәбез була бит инде. Ах, шулаймыни? Ничек соң, сеңелең, чыгарга ризамы? Сез мәслихәт күрәсез. Сеңлебез риза булса, без мәслихәт күрсәк, сезгә хәбәр биреп тә тормас идек. Һа? Сүзең дөрес булса, бик әйбәт. Әмма ләкин булмый. Мөмкин түгел дип әйтә белмәдегез. Әйтмәгән кайда инде ул? Әнкәй белән сеңел Хаҗи әфәнденең яучысын берничә мәртәбә тиргәп тә чыгардылар. Инде яучыдан эш чыкмагач, хәзер үзе йөри башлады. Ай, Аллам. Ай, бәдбәхет. Алладан да, бәндәдән дә оялап белми торган бер кеше булып чыкты бу. Әстәгъфирулла. Утыр! Ай, рәхмәт. Никахтан соң мин аңа ярты дәүләтемне яздырам дип әйтә. Нәрсә ди? Аерым фатирда тотармын ди. Кемне? Камиләне. Һәр эшенә хезмәтчеләр таяр булып торыр дип әйтә. Йөзе кара ялганчы. Мин шул Җәлил мөгаллимәсенә өйләнмәсәм, күңелем тынычланмаячак, иманым зәгыйфь булачак, урыным җәһәннәмдә булачак дип әйтә. Ялганчы. Аллаһы Тәгалә изге төш аркылы миңа моны белдерде дип әйтә. Соң шуннан. Эй, шулай дип аптырагач инде абыем әйтә. Барып абыстайга сөйләде. Булмый, мин аны инсафка килергә дип. Ичмасам, нык кына мәсхәрәләп оятлый Булмый, дип. аны инсафка китереп булмый, булмый. Карале, шулай да ничек кызык итәргә уйлыйсыз? Менә болай абыстай тик сез генә риза булыгыз. Әйе, ничек? Ай, Алла тагы чыгып китте. Әйе, Без аны яшь кәләш янына китереп керткән булып, әйе. сезнең янга кертергә уйладык. Эй, аны ышандырып булмый, булмый, булмый. Сез генә риза булыгыз, аннан бүтән инде безнең эш булыр. Ничегрәк дидең әле, мин бит Тормыш эшләп бетми Эш ничек? менә болай, абыстай. Хаҗи бик йөдәткәч, абыем мине монда җибәрде. Әйе. Әгәр абыстай иренең борынына чиертергә теләсә, бүген кич белән сәгать 9-ларда безгә рәхим итсен, ди. Э. Үзара гына гүяки яшь кәләшкә алдым бирдем ясаткан булып, Хаҗи әфәндене абыстай янына кияү итеп кертербез, ди. Эй, аны алай гына Эй, алдап әнкәй, әнкәй дә әйтәм, бик җитез хатын, ди. Моңарчы Хаҗи әфәндене берничә мәртәбә өйләнүдән туктатып калдыргалады. Бу юлы да бу эшкә күнсә кирәк, ди. Ай, Алла, ул бәхетне алдап булыр микән? Бик кызык эштә бит. Ай, бик кызык була инде, әгәр күнсәгез, ай, кызык була. Бик тә бер үч аласым килә бәхеттән. Йөзе каралам. Кара әле, кара әле, әйт әле миңа, анда чит кешеләр булмыймы? Юк инде, чит кешеләр буласы түгел. Минем ирем, әниемнең бер туганы Хөснетдин исемле генә кеше була. Шулаймы? Бар да үз кешеләребез генә булачак. Ярый, алай булгач. Аллага тапшырып, бер мыскыл итик әле. Каным кайнап тора, бер кызык итик әле. Ярый, алайса. Болай да озак утырдым. Әй, Кузгалыйм инде алайса, абыстай. Ярый, рәхмәт. Мәшәкатьләнеп йөрүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Ой, вәгъдә булсын инде, абыстай. Вәгъдә, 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 вәгъдә. Ярар. Ярар. Сау булыгыз. Ярар. Исән сау булыгыз. Шулай итәрбез әле без аны. Без аны! Кызык итик әле. Кызык итик әле. Без аны! Итәбез, әйе. Кызык итәбез, Без әйе. аны! Эй, бәдбәхет йөзең кара кат җүләр. Ә? Менә үзең тапкан калҗа тартып-тартып аша. Хаҗи абзый, мине япма. Ашмадым, мин ашмадым. Һич нәрсә карамыйлар. Алла, коридор ишеге ачык калган. Тавыклар тулып бөтен идәнне пычратып бетергәннәр. Ай, Алла, Алла. Ассаламу алейкум, Хаҗи әфәнде. Вә галәйкем әссәлам. Бик исән сау гына торасызмы, Хаҗи әфәнде? Бик исән сау торабыз. Кәеф хәтерләрегез ничек, Хаҗи әфәнде? Кәеф хәтерләребез фараз иттек яхшы. Ә сез мине танымадыгыз ахрысы, Хаҗи әфәнде, ә? Болай таныган кешегә ышантам ышантуын. Ләкин нишләптер Ходаның хикмәте танып җиткерми. Мин Камилә туташның абыйсы әнисенең туганы. Әлеге бер көнге Хөснетдин, Мөхетдин улы Гайнетдинов булып. Кем? Әй, Гайнетдинов. Шул кешемени син? Нәкъ үзе. Сиңа кергәч шулай диләр. Үт кергәндә сез мине теге. Рәхмәт, рәхмәт, әй. Рәхмәт. Камиләкәйнең кәеф хәтерләре ничек? Аңар ни, аның кәефләре әйбәт. Хаҗи әфәндегә гашыйк, мәгъшук сәламнәрен ирештер дигән булды. Бәрәк валла. Гашыйк мәгъшук сәламнәре диген. Галәйнә вә галәйкем әссәлам. Афәрин. Тик менә үземдә рәт чамаларак, Хаҗи әфәнде. Ничек ул алай? Соң үзегез беләсез, мин бит инде ат базларында маклер. Соңгы вакытларда ни рәтләп ат саткан кеше юк. Ни рәтләп аны алучысы юк. Шулай иттереп акча ягыннан кысылды да китте кеше. Ул инде бөтенебездә шундый хәл дисәк тә зур хата булмас, Фараза. Ходай биргәннән артыгын беребез дә ала алмыйбыз. Анысы инде, Хаҗи әфәнде, сезнең хәл белән безнең хәлне чагыштырырга җарамый торгандыр. Сезнең хәл, безнең хәл дип нәрсә әйтмәкче буласыз? Эш менә нидә, Хаҗи әфәнде. Бервакыт, әнә теге сез тимер күк айгырны алган чагында миңа 25 сум маклерский вәгъдә иткән идегез. Әмма ләкин шуны бирмәдегез. Ничек булган икән соң ул? Ничек булганлыгы сезнең үзегезгә мәгълүм, Хаҗи әфәнде. Сез миңа 25 сум урынына 3 сум бирмәкче идегез. Әмма ләкин мин алмадым. Менә син хата эшләгәнсең, аласың калган. Соңыннан шул 3 сумны алырга да риза булган идем. Ул чагында инде сез миңа ул 3 сумны да бирмәдегез. Менә монысы минем хата булган. Мин аны хәзер сиңа бирәм. Бирә. Хаҗи әфәнде, мин инде сезгә ни, бик зур ышаныч белән килдем инде, әйтәм, үз кеше, кияү дә бу. Нинди кияү? Әйтәм, ул ни, 25 сумнан тормас, анысын бирерме әйтәм. Әле ул бераз өстәп тә бирер дип утырам, утырам. Бик нык өметләндем, Хаҗи әфәнде, бик өметләндем. Өметләнүен өметләнсең дә менә Хөснетдин. Ага. Өч сумнан артык бирә алмыйм. Син инде үз кеше, агайны булгач, безгә әз генә безне дә кызганыгыз. Шәфкатьле, мәрхәмәтле булыгыз. Аллаһ Тәгалә вә Тәбәрәкә хәзрәтләре шәфкатьле, мәрхәмәтле бәндәләрне ярата. Ансы шулай, Хаҗи әфәнде. Ансы белән мин килешәм, анысына мин каршы килмим. Әмма ләкин Хаҗи әфәнде миңа бит акча кирәк. Вәгазь кирәк түгел. Менә! Өч сум бирәм мин. Юк. Мин ул өч сумны алмыйм. Ничек алмыйсың? Шулай алмыйм. Ә? Чыгыш алмыйм мин аның белән. Миңа 50 сум кирәк. Ничек 50 сум? Шулай, сез миңа 50 сум бирергә тиешсез. Саташасың мәллә? Тәүбә диген, иман китер, Хода бәндәсе. Саташмыйм һәм иман да китермим, Хаҗи әфәнде. Әмма ләкин сез миңа 50 сумны бирергә тиешсез. Ни өчен соң ул? Ни өчен икәнен аңлатып бир, Ходайның тинтәк бәндәсе. Аңлатам? Аңлат. Менә бит Хаҗи әфәнде. О, Хаҗи әфәнде, менә Маклерский үзе генә бит 20. Алай түгел инде. Беләм. Белгәч шулай тот. Маклерский, 25 сум. Булдымы? Хош. Шушы 25 сумны 2 ел бирми йөрткәнегез өчен процент 15 сум. Шулай иттереп барысы бергә. 40 сум булдымы? Колагыма да керми. Хош. Ага. Шуннан сеңелкәштән гашыйк, мәгъшук сәламе китергән өчен тагын бер 10 сум. Шулай иттереп ни барысы 50 сум килә чыга. Әгәр дә шушы 50 сумны миңа бирмисез икән, ул чагын, ул чагында миңа үпкәләмәгез. Ха. Гашыйк мәгъшук сәламнәре өчен 10 сум. Төп-төгәл 10 сум. 10 сум. 10 сум. Туктале, Хөснетдин әфәнде. Син мине нишләтмәкче буласың, ә? Мин сезне бер нәрсә эшләтергә җыенмыйм, Хаҗи әфәнде. Әмма ләкин сеңелкәшкә өйләнү уйларыгызны башыгыздан чыгарып ташлагыз дим ул чагында. Мин бары шуны гына әйтәм. Туктале, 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 без бит инде бу турыда сүзне бетердек. Соң, мин 500 сум мәһәр бирергә вәгъдә дә кылдым. Әйе, вәгъдә кылдыгыз. Кылуын. Ләкин сезнең вәгъдәгез, Хаҗи әфәнде, ул бит тавык тешкә тере генә тормый. Сөбханаллаһ. Бу ни дигән сүзегез? Сез мине бик нык җәберлисез, Хөснетдин әфәнде. Кыланып маташмагыз, Хаҗи әфәнде. Башкаларны сез 40 тапкыр алдырга мөмкинсез. Әмма мин үзем дә маклер. Шартласагыз да, мине 2 тапкыр алдый алмассыз. Минем сүзем бетте. 50 сумны бирәсезме, юкмы? Бирә алмыйм, Хөснетдин әфәнде. Муенымнан пычак белән суйсагыз да 50 сум бирә алмыйм. Шулаймыни? Шулай. Ага. Ага. Ярый алайса. Алайса. Киттем мин. Кит. Эй, эй! Эй! Кил әле, кил, кил. Я. Зирә дә күп сорыйсың бит, җаным! Ихтыярыгыз, Хаҗи әфәнде. Туктале! Туктале ди! Кил әле, кил! Утыр әле, утыр! О! Менә сиңа 25 сум, риза булып ал, бер-беребезне җәберләмик. Юк. Ничек? Мин 25 сумны алмыйм. Ничек инде алмыйсың? Миңа 50 сум кирәк. Миңа 50 сум кирәк. Әйе. 50. Менә сиңа 50 сум. Шулай мыни? Шулай. Менә мин хәзер печән базарына китәм. Ай, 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 ай. Көфер дошманына басып барысын да сөйлим. Мин сине фаш итәм. Фаш итәм мин сине. Киттем. Эй! Туктале, ди. Җәмәгать! Хаҗи әфәнде мине алдады. Ул миңа 25 сум бирде. Жулик, шарлатан. Җәмәгать! Һәй, гел! Бирәм диләр бит инде сиңа, бирәм диләр. Я, бирәсең мени? Алла, нәргә инде. Әнә сиңа 40 сум, риза булып ал, бер-беребезне җәберләмик. Сеңелкәшнән алып килгән гашыйк-машыйк сәламнәр өчен нәрсә? Камил әкәйнең сәламенә каршы миннән дә күптин күп сәлам әйт. Ага. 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 О. Икәү. Ага. Каян килеп, кая китмәгән? Кая менә? Ага. Извозчик белән кайтам. Извозчик! Извозчик! Шарлатан! Жулик! Ходайның әшек хәле төшкере! Тәһарәтне боздым ахырысы. Тәһарәт яңартырга кирәк инде. Әй, Алла. Шикәр, он, ярма алырга 40 сум тотылды. Галимә! Галимә! Галимә ди! Кая димәктегез? Галимә! Нәрсә? Кычкырынасың, җикеренәсең. Җикеренерсең монда сезнең белән. Нишләп болай бик купшы киендең? Берәр яры барасыңмы әллә? Әйе. Туганым абыстайларга барып килмәкче идем. Бар, бар. Күптән барганың да юк бугай. Хәлләрен белеп кайт. Шулаймы? Бар, бар. Аһа. Ярар, бәлки син дә минем белән барырсың. Юк, юк. Икенде ахшамнан соң Фәйдрахманнарга керергә бик зур йомышым бар. Шунда барам мин, шунда барам. Ярар, эшең беткәч килерсең минем яныма. Юк, юк, бара алмам инде, бара алмам. Шулаймы? Ярар. Әйдә, икебезгә дә уңышлар теләп, дога кылыйк. Әйдә. Инни анзалнаху ләйләтил кадр. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها في من شهر. الله أكبر. يا يا الله تبشرك. إنسان صبر. الله تبشرك. إنسان صبر. Yollarımız birge tutaşsın. Amin. Allah Ekber. Var var var. Minden de selam. Jarar jarar aytırman. Eğer vaktin bulsa gelip. Yok yok. Feyzirahmanlarga kirerge bek zor yemişim var. Bek zor yemişim var. Var. İnsan sağ var. Var var. Girdi, komol ihriklerini kürdi. İlerdi zikr ile ihlas. İsenme Hacı Efendi, isen soğuna durasın mı? Bik eyvet. Eyde eyde eyde. Valimenin atqa oturup gitkenin kürgeç, tukta mineyde, şu avlak çakta Hacı Efendi yanına kirip çıkayım әлі. Hoş, şundan ne? Bismillahirrahmanirrahim. Вәгъдәләшү котлы мөбарәк булсын, Хаҗи әфәнде. Яшькәләш белән бергә-бергә шатлык куаныч эчендә, җан тынычлыгы белән тигезлек белән бергә-бергә яшәргә. Шулай булсын, шулай булсын, син дә догада бул. Торам. Хош, ни эшләр бетереп йөрисең? Эй, безнең эшләр инде. Дәртле күңелләргә дәрман табу. Гашык мәгъшукларны кавыштыру. Ой, бик саваплы, бик саваплы. Мәхшәр көнендә зур дәрәҗәләргә ирешерсең. Аллаһ Тәгалә вә Тәбәрәкә хәзрәтләре зур дәрәҗәләр бирер. Амин, шулай гына була күрсен иде инде. Менә миңа хәзер акча кирәк иде, шул Хаҗи әфәнде. Туйдан соң, туйдан соң нәсибәсең. Туйдан соң, туй бүләге ул бөтенләй икенче, Хаҗи әфәнде. Миңа хәзер кирәк иде шул акча. Ни өчен? Ой, Алла! Яучылы йөргәнем өчен. Кара кир! Мин үзем яучыладым лабаса. Ә минем 10 тапкыр баруымны исәпләмисеңме? Шуның 5 тапкырында үземне сүгеп төшерделәр. Маңгайлары 2 тапкыр чапан чабуымны тешләп өзде. 1 тапкыр сирагымны тешләде. 10 тапкыр бардым дисең? Әйе, Хаҗи әфәнде, төп-төгәл 10 тапкыр. Һич кенә дә ялганларга теләмим. Ышанмасаң үзләреңә барырсың. 10 тапкыр, 10-ар тиеннән буладыр 1 сум. 5 тапкыр сүгеп серделәр дисеңме? Әме, төп-төгәл 5 тапкыр. 5 тапкыр, монда була икән. 5 тапкыр 5'er тиеннән буладыр 25 тиен. Ау, ау дигәннән майлары чапан чабуын 2 тапкыр өзеп алды дисеңме? Төп-төгәл 2 тапкыр, Хаҗи әфәнде. 2 көн рәттән. Анысын шутка салмыйбыз. Галим абыстаңнан ямаулык сорап алырсың. Ай-ай-ай, нинди жумарт. Майлары чапан чабуын, сыйрагыңны бер генә мәртәбә тешләдеме? 5 тапкыр тешләтер идеңме әллә? Чәчрәп каннар чыкканчы тешләде ич ул. Анысын да шутка салмыйбыз, Галим абыстаңнан Агач май алып сөртерсең, бер нәрсә дә булмас, төзәлер дә китәр, иншалла рахман. Шулай булгач, менә сиңа җәмгысе 1 сум 25 тиен акча туры килә. Менә шуны үз кулларың белән ал да миңа хәерле озын гомерләр теләп дога кылырсың. Мә, мә, мә. Мә, ал, ал. 1 сум 25 тиен. Әйе, төп-төгәл 1 сум 25 тиен сана. Син мине хәерче дип белдеңме соң? Мин синең бу мыскыл итеп биргән тиеннәреңә төкерәсем генә дә килми. Мә, ал, үзеңә булсам, жулик! Жулик! Синнән генә курыкмыйбыз инде без хәзер. Теге маклер гына әзрәк шүрләткән иде. Син генә эшне боза алмыйсың. Эй, иртәгә үк килеп шушы 1 сум 25 тиенне ялына-ялына сорарсың. Ул вакытта сиңа Хаҗи әфәнде биреп тормас инде, бигайбәт, бигайбәт. Хаҗи абзый, Хаҗи абзый төбендә бер кеше сезне сорый. Кем? Хаҗи әфәндене кунакка алырга килдем ди. Үзе нәрсәдер ашый. Шакир әфәндедер. Шакыр, шакыр. Яхшы. Булды, булды. Киттем, киттем яшь кәләш синең каршыңа. Яшь кәләш, яшь кәләш. Камилә туташ, дөресен генә әйтегез әле, байлык сезне ни дәрәҗәдә кызыксындыра? Урынлы файдаланганда байлык бер дә начар әйбер түгел дип уйлыйм. Урынлы файдаланганда? Ничек инде башка төрле? Байлык кешене боза, мин аны дошман күрәм дигәнегез минем хәтеремдә. Шагыйрь әфәнде, менә аерым кулларда булган һәм аерым кешеләрнең теләкләрен үтәүгә хезмәт итә торган байлыкка мин хәзер дә нәкъ шулай ук карыйм. Тирән көенечкә каршы алай түгел икән шул. Ягъни мәсәлән? Бер көнне сезнең кадерле абзагыз Җәләл сезнең алга 2 юл куйды. Сез шуның кайсын сайладыгыз? Беренчесен түгелме соң? Ха? Хәер, абзагыз мискин ярлы артист. Сезгә үз ихтыярыгыз белән сайларга ирек бирмичә, тизрәк шул ялтыравыклы коляскага утыртып җибәрергә кереште. Ә сез, сез нәрсә уйладыгыз? Нәрсә уйлыйсыз сез? Шагыйрь әфәнде! Әйдәгез ул мәсьәләне калдырып торыйк әле. Мин хәзер тыныч кына сөйләшә алмыйм. Минем йөрәгем дулкынлана. Чәчәкләр кыйммәт түгел. 5 тиен аларның хакы. Ләкин Камилә туташ, ул чәчәкләр халык тарафыннан шагыйрьнең бөек иҗатына бәя бирү, аны котлау символы булсалар, ул чагында Хаҗиның ярты байлыгы гына түгел, бәлкем 1000 хаҗиның байлыкларын миллион кабат тапкырлаганда да шул чәчәкләр бәһасенә җитәчәк түгел. Менә миңа шундый чәчәкләр кирәк. Һәм мин аларга ия булачакмын да. Мин Камилә туташ! Шагыйрь әфәнде, сез нишлисез? Әйдәгез, ярдәм итәм, әйдә. Шагыйрь әфәнде. Әтәч. Ой, абзый. Кая сезнең кешеләрегез? Һа? Җәләл кая? Шакир килмәдеме? Нәгыймә нишли? Һа? Мөгаллим юкмы? Бер нәрсә хәзер түгел. Ашъяулык җәеп куй, чынаяклар тезеп куй ичмасам, Камилә. Нәрсә соң инде бу, ә? Мин берни дә белмим, абзый. Син дә инде пешмәгән нәрсә. Шушындый көндә, шушындый вакытта шушылай иттереп утыралармыни? Тор, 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 Макай, тор, тор. Шагыйрь әфәнде. Сеңелне кияүгә бирәбез диген, ә? Шулай итәбез, туганкай, хәерлегә булсын. Провалить итмәсәк ярар иде. Ничек инде ул провалить итмәсәк? Менә бит булырга мөмкин әле менә монда. Алдан белер хәл юк. Бай кеше белән туганлашасыгыз килә бугай шул. Әйе. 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 Әйе шул. Кая Җәләл? Җәләл кая? Кая? Абыстай. Әй, теге бүлмәгә узыгыз. Бүлмәгә алып керегез. Мин китеп Бик күп кидегез. Әйе, кылган. Әйе. Эшли ул монда. Хәзер сорыйм. Эшләсен. Ай, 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 кой керәсең инде анда? Анда бит абыстай, анда бит. Син аңла кырмый җибәр бар әле. Гол, гол, гол. Оп. Хөснетдин абзый. Камилә туташ, мин китим. Монда утыру миңа да авыр, сезгә дә уңайсызлыйм. Нәрсә, Себергә китәсеңме әллә? Әйдә, башка башкаларда тормышны бик әйбәт диләр анда. Сәүдәгәрләр өчен әлбәттә. Каторжниклар өчен түгел, диләр. Әйе, әйбәт диләр тормышны. Камилә туташ, сау булыгыз. Шагыйрь әфәнде, китмәгез инде. Сез миңа бер дә уңайсызламыйсыз. Киресенчә, мин сезнең монда булуыгызны теләр идем. Сез әйдә менә шунда утырып торыгыз, ә мин хәзер чыгам. Шул авыр диген, ә? Зинһар өчен дип әйтәм. Мыскыл итмәгез ичмасам. Нишләп мыскыл итим? Яшь чагында була торган шул. Аерылышып та куясың, кушылышып та җибәрәсең. Себердә озак торырсың микән? Бик озак торырмын ахрысы. Әйе шул, тиз генә кайта алмассыңдыр шулай име? Ерак бит чәнчелгересе. Акыл суга күп кирәк ди. Менә бу Җәләл кая йөри икән? Шакир нигә кайтмый икән? Эшче генә булса ярар иде, Ходаем. Кая йөри бу, а? Син Җәләлне күрмәдеңме? Менә кайт. Кая йөрисең? Мин монда ут эчендә янам. Янам, янам мин. Ә син кая йөрисең? Ничек киләме? Килмичә. Син ишектән куштым. Мин куштым. Берсе, берсе. Рәхмәт. Тәмле? О, шәп. Хәзер башына. Әйдә. Чамалап. Урындык ватасың. Нәрсә була бит? Күңелсез генә утырасың. Бер шигырь язырга уйлап утырам әле. Мине шулай дип үпсәләр, мин дә язар идем. Тукай төсе итепме? Шулайрак ният. Тукайның энҗе шикелле тезелеп киткән матур шигырьләре белән бер рәттән куярлык шигырь язасаң, шәп булыр иде ул, Абделфәх әфәнде. Ләкин булдыра алырсың микән? Белмим. Ә син ничек уйлыйсың? Хәзергә кадәр язганнарыңа карап ничек дип әйтергә? Тегеләй дә уйлыйм, болай да уйлыйм. Рәхмәт. Зур үз. Син инде Камилә туташка тормыш юлы сайлаган вакытта үзеңнең турыда, минем турыда гына түгел, үзеңнең уйларыңның ни дәрәҗәдә югары икәнлеген бик ачык күрсәттең. Ярый, ярый. Куәтле булды. Бу турыда соңыннанрак сөйләшербез. Абделфәх әфәнде. Нәрсә? Хәзер сөйләшергә туганнарыңнан куркасыңмыни? Нишләп куркыйм инде, ә? Шагыйрь әфәнде, нишләп куркыйм инде? Алайса син оятсыз кеше. Җәләл! Җәләл! Җәләл дим! Кит әле моннан! Вәгаләйкүмәссәлам, Идельгарский. Әйбәт кенә килеп җиттеңме? Әйбәт кенә. Әйбәт. Мәхәббәт бит аңламый. Идельгарский! Кара әле, Идельгарский. Син чынлап та теге Бухарадан качкан хәлфәгә охшагансың, ә? Син Бухараны дөньяның аргы чатында дип уйлыйсың ахыры. Ник шулай түгелмени? Шулайрак аңлашыла сүзеңнән. Кем белгән аны? Менә без үткән ел Бухарага труппа белән гастрольгә барган чагында товарный вагонга куян булып утырып барган идек. Кайткан чакта ярты юлны җәяүләп кайтырга туры килде. Бүтән бармыйм. Шуннан бирле Бухара минем күңелемдә дөньяның иң читендә урнашып калган. Юк шул, Бухара кадәр Андижан бар әле. Нинди җан? Әндиҗан. Андижан, әйе. Әндиҗан. Мин анда мөгаллим булып торганда балалар укыткан идем. Әйе. Нәрсә? Тимер юл буйлап шпал санап кайттым. Шулай, шулайрак булды. Жалование түләмәделәр. Әйе. Шулай булгандыр ул. Юкса түләсәләр бүтән төрле булыр иде. Ни сиңа чалма чапан алып киләсең калган. Кияүнең күңеле тәмам канәгатьләнсен иде инде. Мин на всякий случай. О, сиңа. О! Менә дә бар. Үзеннән бер дә калдырмый инде. О! На всякий случай. Эй, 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 шүләрләнмә инде. Нәрсә ул инде бу? Чапан алып килгән идем, карагыз әле. Чапан булгач, шушылай да ярар, әйеме? Инде чапан, чалма. Юк инде. Болай булмый. Булмый, булмый. Бу Идельгарский! Бу җытлы беткән. Соң ярый. Болай иттерәсең бит. Идельгарский! Чыгай. Булган чагында баш эш була инде. Бармы соң? Чапан. Кара әле, без Барма. театр уйный торган чапан жарамыймы ул? Әйдә киеп кара. Яшел төстә бит ул. Әйдә, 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 әйдә. Я. Әйдә, Хаҗига ничаклы тәлинкә тоталар. Йомырканы зря бирдең син аңа, ә? Базар! Мә! Тот! Йомыркаңны! Ярый йөзеңә бәрмәде. Нәрсәгә кәҗәләнә ул? Эшне белми ул. Камиләне чынлап та Юнус хаҗига кияүгә чыга дип уйлый. Шулаймыни? Бар, йомыркаңны чыгып Кая, Шакир абый? Шакир кая булды? Уйнайды. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Birga ketdik. Ey, unutqandim yani Hacı ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين اهدنا الصراط المستقيم. Allah Teala ve Tebaraka Hazretleri hayırlı abroylar, tevfik, istikametler versin. Şulay, şulay, şulay. Şulay olsun. Tamam, kabul kıl. Şulay olsun, şulay olsun. Peygamberimiz şulay iterge kuşkan. Hayır, şulay, şulay Hacı Efendi. Şulay dürüst, dürüst. İzgiler bilmeyi etmezler, şulay bitin. Ya, bilmeyince izgi bulardı mı neydi o? Şulay, şulay, şulay. Bir dürüst eylesin. Allah Teala ve Tebaraka Hazretleri günah etmezler. Hayır. Hamur içmezler. Hayır. Zina kılmazlar. Ne mehremge kuş salmazlar. Assalam. Hacı Efendi tügül bit oldu işek. Hacı Efendi, Assalamu aleykum Hacı Efendi. Assalamu aleykum Hacı Efendi. Aleykümselam Halife Efendi. Aleykümselam. Vallahi sağlık. Allah teşekkür. Yani bir Fatiha Hacı. Fatiha, Fatiha. Sizden Halife Efendi. Yok yine sizden Hacı. Yok sizden. Yok yine sizden Hacı. Yok yine. Yok yine. Oturursunuz rahim etiniz nasılında. Sizden Hacı Efendi. Yok indi. Başında peygamberler taşı bulan kişilerin alda kul kuterge Allah saklasın. Rabbena enzilne min Allah. Celalettin Efendi. Kilesi kişiler kelip bitti mi? Bitti Halife Efendi. Bu toyga Allah nasip etsemiz hükümetli repetitsiyesi var. Aldım birdim meclisi. Bu arada Halife Efendi Celalettin etkenli bir petitsiyesi var. Bir petitsiyesi. O vakitte başlayımız Celalettin. Haydi rahmet. Eyda güzeli başta. Diğer karşını koşamadık. Günü boyu koşaran yok. Yok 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 başta Celalettin Efendi. Ben bunu bitireyim bu işini. Onları irkinlep silahını bitireyim. Big bir seytesi Halife Efendi. Başta işini bitireyim, silahını oturuna kaldırın. Halife Efendi, alışan işini sizin ihtiyarınızla tapşırdım. Eydeniz başlayın. Olmadı da başlayınız. Her narsa kerak olur. Kalem para saldı kerak olur. Para değil, var mesela var. Şükürüm şürün Bin Müslüman bendeler Ya Gafur Rahim, Ya Gafur Rahim, Ya Gafur Rahim. Toyda aşarayım hele. Al toyda kutsan. Celalettin Efendi. Kız tarafından veli vekil uzun bulursun. Yarı yarı. Şunun üstüne kız hem yigit tarafından iki şahit bilgilere gerek olur. Şahit? Hey, şahit gerek. Yarar. Hacı Efendi tarafından beni yazıp koy halife. Ey rahmet Hüsnettin Efendi. Bana geçen mesihiyetliğe Maklerski'den tağın. Toğun. 5 son birimin Allah bilsa. Şimdi tulu isimleriniz hem etkelerinizin isimleri. Yani Celalettin Miftaheddin Ula. Aha, Lettin Hattin Ula. Tulu itip yazsanız eyletirek bunları. Tulu itip yazdım. Lettin Hattin varsa da var. Siz ayıp bulmayın. Hacı Efendi. Yunus Рәхимҗан улы. Мөхәммәт Юныс. Мөхәммәт Юныс, Мөхәммәт Рәхим улы первый гильдии купец. Ай, купец, купец. Ага. Капец. Фалши. Первый гильдии купец булды. Шаһитләр. Белән яздың бит. Нинди пупис булсын? Ка белән яз. Пис, пупис. Бик күп өйрәтәсез. Пупис. Пупис. Ага, булды бу, булды. Шаһитләр, әйдәгез, әйдә, әйдә. Хөснетдин Мөхетдин улы Ага. ат базарында постоянный маклер. Ага. Конюх яз. Ага. Конюх түгел, Иә, алып сата. Кыскача шулай була. Икенче шаһит. Шакирҗан. Хасан улы Садык байларда конторада эшли, обыкновенный кеше. Яз. Шакир, ярый, азапланма. Булды, яздылар. Ага, керде. Конторщик мин, Садык. Ярар, монысы булды. Инде сез шаһитләр барып кызның ризалыгын сорагыз. Без. Әйе, сез. Хәлфә әфәнде, кыз риза сорамаганда да ярый, хәлфә әфәнде. Алай түгел ул, Җәләлетдин әфәнде. Шәригатьнең кушуын җиренә җиткерү мәслихәт. Бик дөрес әйтәсең, хәлфә әфәнде. Әйе шул. Бик дөрес әйтәсең. Әйдә, кияү. Шәригать Әйдә. хөкеме белән Сорыйк. гамәл итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә вә Тәбәрәкә хәзрәтләренең боерыгын Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең сөннәтен җиренә җиткермичә һич ярамый. Юкса әл-гаязым билләһ кыямәт көнендә зур җәзаларга грифтар булуыбыз бәдихи дәрәҗәсендә булачак. Аллаһ сакласын. Йә Гафур. Аллаһ Рәхим. сакласын. Мөмин мөселман бәндәләреңне үзең ярлыка. Аллаһ сакласын. Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум сәлам. Хуш сөйләде шаһитләр. Камилә Мифтахетдин кызы чын ихлас күңелдән Хаҗи әфәндегә хәләл җефетлеккә чыгарга диеп. Риза диде. Миңа да риза Шуны диде. җиткерергә кушты, котлыйм. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин аның шулай буласын алдан ук белгән идем. Башында. Дәвам итәбез. Мәһәрне ничек билгеләдегез? Ә, мәхәрне мәхәрләп, мәхәр итеп мәхәрләдек индеме? Күп сөйләшмәде. Мәһәре мөәҗҗәл, мәһәре мөхәҗҗәл. Илгәрсин, күрсәтәм мин сиңа мөгәҗәлеңне хәзер. Аның нәрсә икесе ике төрле беләй? Әйе, ике төрле. Күпмесе бирелгән, күпмесе алдагы көндә биреләчәк. Хәләл әфәнде. Ә, Утыр әле. Бирмәде бит әле. Минемчә, аларын язмаганда да ярар. Ярый язып тормагыз инде. Җәләлетдин әфәнде, сезнеңчә ничек? Ничек тә ярый, Хаҗи әфәнде әйткәнчә булсын, мин каршы түгел. Минемчә, шәригать кушканча җиренә җиткереп эшләсәк әйбәт булыр. Ярар инде алай булса бер 200 сум язып тор. 200 сум. Бирелгән мин ул. Юк, биреләчәк. Сәүдәләр уңышлы барсын, кибетләрдә эшләр күп. Хаҗи әфәнде. Ә. Башта сөйләшкән чагында 500 дидегез түгелме соң? Шулай дигән идем дә бит. Бирен. Бигрәк күпкә китә бит. Күпкә китә Сез бит. инде агайны булгач, О. мине чак кына кызганыгыз. Юк инде без. Юк инде Хаҗи әфәнде, кыз бит, яшь инде инде сез. Кысмагыз инде, кысмагыз инде, кысмагыз. Ул йөрми инде, Хаҗи әфәнде. Аллаһ Тәгалә сезгә аның өчен башка җирдән бирер. А, бирә. Хаҗи әфәнде кирәк бит. Эй, Кирәк, Хаҗи. ярый алайса. Әйе. Менә бер 30 сум биреп торам. Әйе, менә дөрес. Әйе. Менә өч унлык санап алыгыз. Рәхмәт Хаҗи әфәнде. Хаҗи әфәнде, аны бер 40 сум итеп булмый идеме дисең, ә? Башка вакытта инде, башка вакытта. Ярар, башка вакытта. Төп эшкә керешик. Әйе, кереш. Кереш. Син мондамы? Монда, монда, иә. Син кем Җәләлетдин Мифтахетдин улы? Үзеңнең туган сеңлең Камилә Мифтахетдин кызын Хаҗи Харамаен Мөхәммәд Юныс Мөхәммәд Рәхим улына хәләл җефетлеккә вәли вәкил булып бирдеңме? Конечно, бирдем. Конечно, кирәк түгел. Шәригатькә сыймый. Бирдеңме? Бирдем. Ярый, хуш, хуш. Син кем Хаҗи Харамаен Мөхәммәд Юныс Мөхәммәд Рәхим улы первый еллы купис Мифтахетдин кызын хәләл җефетлеккә алдыңмы? Алдым, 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 алдым. Бер генә тапкыр, бер генә тапкыр. Алдыңмы? Ал, Алдыңмы? алдым, алдым. Хуш, хуш, хуш. Әйбәт, бик әйбәт. Хаҗи әфәнде, никах хөтбәсе укыйм. Аллаһ. Бетте, Хаҗи әфәнде. Хаҗи әфәндегә озын бәхетле гомерләр телибез, Хаҗи әфәнде. Садака бирим әле. Алып куй әле, бир. Алып куй әле. Садака бирергә кирәк. Кирәк, тиешле. Мин дә бераз садака бирим әле хәлфә әфәндегә дигән идем дә. Бер дә вак акчам калмаган. Кара әле. Кияү. Кияү. Мәйтәм вак акчам калмаган минем. Ярар, ярар. Калмаган ди бит. Үзем генә биреп торам. Үзең генә бирә. Күпме кирәк, күпме кирәк? Бир әйдә бер 5 сум. Әйе. Кимрәк булса да ярый. Үз кеше бит үпкәләмәс. Ярыймы, ярыймы, ярар алайса. Менә сиңа. Юк, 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 үз куллап ал. Үз куллап алам. Садаканы үз куллап биргә куша. Бир әле үз кулың белән. Бир әле үз кулың белән бирсәң. Үз кулың белән. Карап утырма. Беләсеңме, хәзер монсыннан да колак кагасың. Колак кагасың ди. Колаксыз кагасың. Ярый. Булды садакаларга. Мин дә берне бирим әле. Дигән инде менә вакча бер дә калмаган Хаҗи әфәнде. Алла, Алла хәерле кылсын. Багың булгач бирерсең. Хаҗи әфәнде, садакаларга дога кылыйк. Юк, юк, юк. Үзем укыйм, үзем укыйм. Шамадымы? Аллаһумма ахмас сахиба хазихи садакати ганил ахати ва василати ва тилати ва масалати ва хаттаси. Әйдәгез, җәмәгать, чәй бүлмәсенә узабыз. Аллага шөкер, ниһаять ашап алдык. Ә монда кияү бүлмәсе хәзерлибез. Шулаймыни? Хаҗи әфәнде, әйдәгез, әйдәгез. Кем? Әйдәгез, Җәләлетдин. Хаҗи әфәнде, бар, үтегез. Җәләлетдин. Әү. Мин дә чыгып торыйммы? Әйе, Хаҗи әфәнде, әйдәгез. Бүлмә хәзер булгач та хәбәр бирерләр. Хәбәр бирерләр дисең инде. Бирерләр. Әйдә, әйдә. Хәбәр бирерләр дисең. Ай Алла. Нәйсә, Аллага тапшырабызмы? Әй, Әй, шушылай кияү көткән чаклар булмаган дип уйлыйсыздыр әле мине. Җүлә. Шушылай кияү көткән чаклар булды инде минем. Әйе. Хаҗи әфәнде дә үзенең яшь чакларын исенә төшереп уйлана торгандыр анда. Ашкына инде ул, ашкына. Ашкынсын, ашкынсын, мин аны Аллаһ бирсә. Рисва итәм, әгәр рисва итәм мин аны. Әйе. Аллага тапшырабызмы? Давай, бер тапшырыйк әле, Аллага тапшырыйк. Әйдәгез, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Булдыра алырмын микән? Без дә булдырмасын. Ярар, давай. Аллага тапшырдык. Булды бугай. Ярар. Камилә, син бар бүлмәгә чык. Мин барып хәбәр бирим. Камилә туташ! Фәрештә! Сез гади бер шагыйрьнең саф мәхәббәтен дөнья байлыгына корбан итәсез. Сез хәзер кияү көтеп утырасыз. Юк, юк! Мин сезгә үпкәләмим. Мин сезне үлгәнчегә кадәр сөячәкмен. Сез мордар кабахат Юнус Хаҗи белән янәшә утырып, парадлар җигелгән ялтыраклы коляскаларга утырып үткән чагында мин сезнең юлыгызга сирень чәчкәләре сибәрмен. Бу безнең актык мәртәбә очрашуыбыз һәм бөтенләйгә саубуллашуыбыз. Шуның өчен янган йөрәгем хакына сорыйм. Бер генә тапкыр, ичмасам, маңгаемнан гына үбегез. Бигрәк сышык телле җегет икәнсең. Хәтерең калмасын әле. Бер үбим әле үзеңне. да китте. Карале. Кем булыр икән? Ярар, алай булгач. Не? Абыстай, шушында гына торып торсагыз инде сез, яме? Юк, мин монда утырам, мин монда. Әй, ярар, шушында гына утырыгыз инде. Ярар, ярар. Кем дип сорамакчы идем? Нәрсә дисең? Тиле шикелле чыкты, чапты. Кем икәнен белмичә калдым. Теге картлар кайчан киләсең инде, картлар? Камилә, нишләп торасың инде монда? Бар бүлмәңә сапар. Әй, әй, Аллам. Ярар, Аллам тапшырды. Аллам китте, Хаҗи әфәндене каршы алып. Ай, Хаҗи әфәнде, әйдәгез, түрдән узыгыз. Рәхим итегез. Ярый алайса. Ни бары да җитешегез, сеңлеккәш белән танышыгыз. Яме, ярар. Камилә! Супорт! Ай! Камилә! Син инде Хаҗи әфәндене әйбәтләп сыйла. Ярар, Аллаһы боерса, миңа ышанып тапшырсагыз, Ярар. сыйлармын. Мин сезгә комачауламыйм. Юк, юк, әйе. Кайнегеш, сиңа чыгып торсаң да ярый. Ай, чыгам бит әле мин. Чыгармадыр. Хаҗи әфәнде, кирәгем чыкса мин күрше бүлмәдә. Кирәгең чыкмас. Хаҗи әфәнде, мин киттем. Оҗмах кошым. Әй, җаныкаем. Нурлы Җаныкаем, исәнме? Аллага шөкер. Исән сау гына торасыңмы? Аллага шөкер. Үзегез дә исән сау гына минем җаныма килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Ярар. Әйдә алай булгач, бер дога. Әйдә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Бирәхмәтикә я архамар рахимин. Аллаһу Карале җан кисәгем. Яныңа утырыйм әле. Утыр инде, утыр. Оялам инде дә. Оялма, оялма, оялма. Әллә думбырада чиртә беләсеңме, җанекәй? Азрак чиртә идем шул. Ой, ысулы җәдид. Бер белмәгән эшләре юк. Алла, бата кора икән. Әллә Мөхәммәдия килерен дә чирттерә беләсеңме? Азрак белә идем дә, кайсысыдыр бит. Чын адәм җәннәтә керде дип башлана. Эй, каясың ниләрем. Әйдә. Кая әле? Чын адәм. Чын адәм. Atamız Adem Aleyhisselam'ın İhmaktan kulu turunda silin İslam'ın Muhammediye'nin katta şirin. Әйе. Мәйтәм, өлкән хатыныгыз домбыра чиртә белми ахыр. Өлкән хатыны? Әйе. Бу инде шул мәче башлы ябалакны. Кеше шикелле ашый беләме диген син аны? Ул бит сыер шикелле. Һаф, һаф, һаф дип күши. Тешләре юкмыни җаныкайның? Теш? Әйе. Теш юк инде. Каян килсен? Гөнаһтан курыкмасаң, авызына бармагыңны так бер нишләтер хәле юк. Шулай да сез аны яратасыз дип ишеттем. Кем? Минме? Әйе. Галимәнеме? Әйе. Алдаганнар, җаным, сине алдаганнар. Шулай. Мин аның нәрсәсен яратып, хатынмыни ул? Мин аны күрәсем генә дә килми, кабахәт. Ә ул сезне яратамы соң? Ул ярата да бит. Аның яратуы белән генә эш бетми. Монда минем яратуым кирәк. Ә мин сиңа гыйшык тотып йөрим, җаниккәем. Шулаймыни? Бәлки минем күңелем шулай булсын өчен генә әйтә торгансыңдыр? Юк, менә былтырдан бирле ашаганым аш, эчкәнем су түгел. Менә Таһир белән Зөһрә шикелле зар сәрдәрдән булып йөрим. Әйтсәм әйтим инде, мин дә сезгә күптәннән гашыйк булып йөрим инде. Синме? Әйе. Нигә соң аны әлегә кадәр әйтмичә торасың? Эй, икебез дә зар сәрдәрдән булганбыз икән. Кил әле алай булгач, бер кочаклашыйк әле. Әйдә, үбешик әле!